Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Юл өслеген берничә тапкыр ремонтлаганнар, ләкин бераздан чокырлар яңадан пәйда булган. Бакчачылар һәм Тукай районы халкы транспортник бакчачылык ширкәте янындагы юлның торышына зарлана. Ярчалда күп балалы гаиләләргә җир бирә башладылар. Аларга нинди вариантлар тәкъдим итәләр? Бакчачылар һәм Тукай районы халкы берничә тапкыр безнең редакцияга транспортник бакчачылык ширкәте янындагы юлның торышына зарланган иде. Юл өслеген берничә тапкыр ремонтлаганнар, ләкин бераздан бирдә чокырлар яңадан пәйда булган. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Юлның бу участогынан Илбухтина игенче калмыя халкы шулай ук бакчачылар йөри бирдә бик күп бакча ширкәтләре урнашкан. Юл киртәләр полосасына әверелгән, бүтән җирдә тирән чокырлар асфальт дулкынсыман булып калган. Урны белән ул таралган. Ремонт эшләре вакытлыча чара ди автомобиль сөючеләр. Биредә капиталь ремонт кирәк. Я надеюсь, что они потом вообще реконструируют эту дорогу, потому что она слишком перегружена. И то количество деревень, которое там появилось, оно для этой дороги уже слишком много. Юлның начар булуының төп сәбәбе зур йөк машиналары. Бу юл йөк машиналары агымы өчен каралмаган диләр юл төзүчеләр. Мы ремонтируем этот первый километр данной дороги, укладываем асфальтную крошку под грейдер и укатываем грунтовым катком. Это как временная мера, потому что движение больших грузов продолжается, поэтому возят грунт они, поэтому пока, чтобы люди могли передвигаться более-менее безопасно, приходится выполнять данные работы. Быел капиталь ремонт планлаштырылмаган, хәзер проект түләү эшләре алып барыла. Алар 3700 метр юлга калырга тиеш. Әмма барысы да 2026 елга акча бүлеп бирүгә бәйле ди юлчылар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Ярчалыда күп балалы гаиләләргә җир бирә башладылар. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында башкарма комитетның җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе башлыгы Ленар Гыйззатуллин хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, бер чыгарылышта без чаларның берничә ел участок көтүе турында сөйләгән идек. Чиратта 6000нан артык гаилә торган. Аларга нинди вариантлар тәкъдим итәләр? Бу хакта киләсе материалда сөйләрбез. Җир алуга 6000нан артык күп балалы гаилә чиратта тора. 2020 елдан башлап Чаллыда участоклар җитмәү проблемасы барлыкка килде. Җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе башлыгы Ленар Гыйззатуллин сүзләренчә, шул вакыттан бирле җирләр бирелмәде. 4000нан артык участокка дефицит барлыкка килгән. В соответствии с вступившими 5 января 2025 года изменениями в Земельный кодекс Республики Татарстан, установлена возможность предоставления многодетным семьям, постоянно проживающим в городе Набережные Челны, земельных участков, расположенных в 9 близлежащих муниципальных районах: Тукаевском, Агрызском, Актанышском, Елабужском, Заинском, Менделеевском, Менделинском, Муслюмовском и Сармановском. Чаллы мэры Наин Махдиев белдергәнчә, быел 2000гә якын җир участогы бирү планлаштырыла. Аларның күп өлеше Тукай, Алабуга, Мензәлә районнарында урнашкан. Әгәрҗе һәм Әгәрҗе районы әлеге исемлектән алынырга мөмкин. Мы будем просить, еще раз говорю, это, наверное, правильное выражение, чтобы для многодетных семей город Набережные Челны, соседние районы смогли бы по нашей просьбе выделить дополнительные земельные участки. Давайте мы Агрызский район пока из этого перечня исключим. Шәһәр башлыгы шулай ук күп балалы гаиләләргә җир участоклары бирелә торган районнарга бару турында сөйләде. Ул билгеләп үткәнчә, Тукай һәм Мензәлә районнарында транспорт үтемлелеге яхшы. Олина Сулейманова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Хезмәтегез өчен рәхмәт. Хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә Чаллы мэры Махдиев Рөстәм Хуҗинга рәхмәт белдерде. Исегезгә төшерәм, 6 ел дәвамында ул мәгариф идарәсе җитәкчесе иде. Моңа кадәр Ират 41-нче мәктәп директоры вазифасында хезмәт итте. Шәһәр башлыгы аңа рәхмәт хаты тапшырды. Башкарма комитетта вакантлы урынны кем алды һәм тагын нинди кадрлар үзгәрешләре булды? Алдагы минутларда сөйләрбез. Мы хотели бы его от имени исполнительного комитета, от всех наших коллег поблагодарить за совместную работу.
Шәһәр мэры Наил Мәгдиев бергәләп эшләгән өчен Мәгариф идарасы экс-җитәкчесенә рәхмәт белдерде. Рөстәм Хужин башкарма комитетта 6 ел дәвамында эшләде. Вакытлы урынны Наркис Кашапов биләде. Белгечлеге буенча ул татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, ул әзерлекле кеше. Работал заместителем руководителя Набережно-Челнинского педагогического колледжа, если говорить об управленческой деятельности. Директором 29-й гимназии города Набережные Челны. И с 16 года, это уже 9 лет, работает первым заместителем начальника управления образования. Бүген шулай ук тагын бер яңа кадр билгеләнү турында хәбәр иттеләр. Илдар Гыйззатуллин горкомхоз җитәкчесе булды. Моңа кадәр ул әлеге предприятиедә генераль директор урынбасары булып эшләде. Отвечал за эксплуатацию автобусного парка. Знаком с этой деятельностью. Достаточно долгое время в этой сфере работает. Прошел службу в вооруженных силах Российской Федерации. Был командиром отделения морской пехоты. Мэриядә билгеләп үтүләренчә, горкомхоз хәзер актив рәвештә үсә, материал техник база ныгый. Бүген анда 135 зур сыйдырышлы автобус, шулай ук трамвайлар бар. Алина Сулейманова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Ел башыннан Яршалда шәһәр предприятиеләрендә эшкә урнашу турында 3231 килешү төзелгән. Бу хакта мэриядәге киңәшмәдә мәшгульлек үзәге директоры Татьяна Быданова хәбәр итте. Нигездә мәктәп укучыларын, территорияләрне җыештыручылар, ярдәмче эшчеләр, ЭВМ операторлары, тәрбияче ярдәмчеләре, төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча эшчеләр итеп алалар. Барлыгы 2200 мең яшүсмерне эшкә урнаштырганнар. Тагын 1000гә якынын эшкә урнаштыру планлаштырыла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 11 по 16 августа. ТЦ Грин, остановка Глобус.